Һорау рассрочкага кәрәк ярақ товар алырга яраймы дип һорагандар. Был бик кәрәкле һорау, чөнки безнең заманда бындый эштәр таралган. Карагыз, кардәшләр, беренчедән рассрочка дигән һүзне әгәр без карасак, уның төрләре күп. Мана ислам дине кагыйдәләрендә ул нинди эшкә туры килә икән. Әгәр ул теге бүлеп түләү аңламына килә икән, бүлеп түләү. Мәсәлән, кеше нимәлер һатып алла, бүген генә бирә алмай тулыһынса, һаткан кеше унан бүлеп түләтә инде. Беренче ай шунса бир, икенче ай шунса бир һәм башкаһы. Был мөмкин. Шул. Әгәр инде ана шул бүлеп түләтүгә ниндидер өстәмә кертелә икән. Мәсәлән, һин әгәр вакытында өлгөрмәһәң, шунсага арта, яки һин мана миңа бүлеп түләгәнең өчен миңа тагыла килеп ярдәм итеп йөрерһең дип. Мәсәлән, ниндидер өстәмә хезмәт талап итә һатучы. Мана был риба, был ярамай. Шуга, кардәшләр, кемдер һезгә берәй оешмамы, кешеме ана шул рассрочка дип атаган нимәләр тәкъдим итә икән, һез был килешүне тулыһынса карарга тиешсез. Ана шул рассрочкала был килешүдә ниндидер риба юк микән? Я риба, я икенче берәй харам. Рассрочканың мөселманнарга ярышлы төрө була әлбәттә, ләкин уны динде белгән яхшы юрист һезгә төзеп бирергә тиеш. Шулай, кыскасы.